Кызу жай көннәрендә кешеләр йылга, күл буйларына ашыга, кызына, су кыена башлый. Ләкин кай берәүләр су кыену өчен билгеләнгән урыннарга түгел, теләсә кайсы сулык буена бара. Ешрак нәкъ менә шундый ял итү урыннарында бәхетсез очраклары теркәлә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре республикада су кыену өчен тыелган урыннарда рейдларны дәвам итә. Шундый рейдларның берсе Яшел Үзән районында да узды, аның нәтиҗәләре киләсе язмада. Истелек башлангач, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре эшендә кызу эш вакыты башлана. Һәр көн бигрәк тә ял көннәрендә алар пляжларны һәм сулыкларны кабат-кабат урап узалар. Аеруча игътибар рөхсәтсез урыннарга бирелә. Анда коткаручылар да юк һәм су төбенең нинди икәне билгесез. Вот вы здесь купаетесь, подвергаете свою жизнь опасности. Но здесь водолазы не обследованы, здесь могут находиться камни, проволока. Әмма бу сүзләр генә түгел. Монда Кыргый пляж районында Идел көймә станциясе янында җәмәгать тәртибен тәэмин итү бүлеге белгечләре рөхсәт ителмәгән урыннарда су кыйнучыларга протоколлар төзиләр. Хокук бузучылар өчен җәзаны соңрак суд билгеләячәк. В соответствии с частью 1 статьи 3. Татарстан Республикасы административ хокук бузулар кодексының 3.10 маддәсе нигезендә эш итәбез. Кисәтү яки штраф 1000 сумнан алып 15000 сумга кадәр. Кечкенә күләмле суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләренә АСФОТның җирле бүлеге активистлары зур ярдәм күрсәтәләр. Алар сөйләшәләр, аңлаталар, ял итүчеләрне су янында игътибарлы һәм сак булырга күндерәләр. Наша основная задача – предупредить людей. Безнең төп бурыч – кисәтү. Үлем очраклары булмасын өчен. Әлбәттә, кешеләрне үлемнән саклау өчен рейдлар гына җитми, су янында ял итүне яратучылар үзләре дә барлык саклык чараларын үтәргә тиеш. Төп куркынычсызлык чаралары рөхсәт ителгән урыннарда гына су кыену, исерек хәлдә су кыенмау һәм иң мөһиме балаларны караусыз калдырмау. Алдагы ял көннәрендә мондый профилактик төркемнәр саны 2 тапкыр артачак. Беренче чиратта алар рөхсәтсез масса күләм ял итү урыннарын үз иченә алачак. Шул ук вакытта су кыену сезоны дәвамында гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре сулыкларда патрульлек итәчәк. Айгөл Гатауллина, Рузия Дәүләтшина, Александр Федоров, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан.